Илаһи амин. Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Вассалату вассаламу аля нәбиина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн, әмма бәгъд. Я Раббым Аллаһ, ошбу укылган Коръән аятларын кабуллардан әйлә Раббым. Я Раббым, Синең рәхмәтеңә лаеклы булабыз дип, ризалыгыңны өмет итеп шушында Казан нурына мәчетенә җыелыштык, я Раббым, җомга намазын уку нияте белән. Я Раббым, сөйләгән-тыңлаган вәгазьләребезне, укыган фарыз-сөннәт намазларыбызны, биргән хәер-садакаларыбызны, кылган рукугъ-сәҗдәләребезне, әйткән тәсбих-зикерләребезне, я Раббым, кимчелек-хаталары белән кабуллардан әйләп, хасил булган әҗер-савапларын кыямәт көннәрендә, гамәл дәфтәрләрендә һәрберебезгә күрергә насыйп ит, я Раббым. Я Раббым, Аллаһ, шулай ук хасил булган әҗер-савапларын шушы дөньяда ук, сәламәтлекләребездә, Байлыкларыбызда, иманнарыбызда, бала-оныкларыбызда һәрберебезгә күрергә насыйп ит, Раббым. Я Раббым Аллаһ, укылган Коръән аятларыннан хасил булган әҗер-савапларын, мәрхүм-мәрхүмәләребезнең, кемнәр бездән дога өмид итеп яталар, һәрберселәренең рух шәрифләренә ирештер, я Раббым. Аларның каберләрен нурлы ит, хисапларын җиңел ит, Синең мәгъфиратыңа ирешеп, аларга иң олы җәннәтләрне, Фирдәүс җәннәтләрен насыйп ит, я Раббым. Я Раббым Аллаһ, безгә исәннәргә Коръәни Кәрим буенча яшәргә насыйп ит, я Раббым. Тормышларыбызга, гаиләләребезгә кертергә җиңеләйт, я Раббым. Я Раббым, илләребезгә тынычлык, җитәкчеләребезгә зиһен, хикмәт насыйп ит, я Раббым. Аллаһумма Раббана атина фид дунья хәсәнәтәү вә фил ахирәти хәсәнәтәү вә кина газабән нар бирахмәтикә я архамәр рахимин. Аллаһ Тәгалә кабул итсен, җәмәгать.